Исәмсез балалар, бүген без сезнең белән кешенең җитештерү эшчәнлеге турында сөйләшеп китәбез. Нәрсә җитештерергә һәм ничек җитештерергә? Икътисадның максаты белгәнеңчә кешеләрнең ихтыяҗларын канәгатьләндерүдән гыйбарәт. Җитештерү моңа ирешүнең бер чарасы. Җитештерү барышында предмет рәвешендәге икътисади муллык, азык-төлек, кием-салым, йорт җиһазлары, автомобильләр, йортлар, китаплар булдырылу белән беррәттән хезмәтләрдән файдаланырга да тәкъдим ителә кинофильмлар күрсәтү, рестораннарда клиентларны ашату эшертү, аяк киеме, йорт җиһазлары компьютерлардан төзекләндерү. Бәхәссез хакыйкать. Җәмгыять товарлар кулланудан туктый һәм хезмәтләр күрсәтүдән баш тарта алмаганга, җитештерүдән дә туктый алмый. Шуңа күрә икътисад җитештерү өлкәсен киңәйтергә һәм аны нәтиҗәле оештырырга юнәлтелгән. Кешеләр тормышында кирәкле икътисади муллык булдыру турындагы карар кабул итү өчен җитештерүчеләргә нәрсәләр кирәк? Кагыйдә буларак, алар түбәндәгеләрне игътибарга алалар. Продуктның төре, продуктның кулланучы өчен кирәкле булуы, продукцияның күләме яисә саны, аны җитештерү өчен кирәкле ресурслар, эшләп чыгару технологиясе, җитештерүнең икътисади күрсәткечләре, нәтиҗәнең файда китерү, керем алу мөмкинлеге һәм башкалар. 20-нче гасырга кадәр берәрләп товар җитештерү өстенлек китә. Узган гасырда сериялап һәм күпләп товар җитештерү үсеш ала. Шуның нәтиҗәсендә икътисадның төп максатына ирешү мөмкинлекләре арта. Гаять зур сәнәгать предприятиеләре барлыкка килә. Кешеләрнең тормыш дәрәҗәсе шактый яхшыра. Бу процесс фән һәм техника үсешенә генә бәйле булмыйча, икътисадчылар ачыклаган түбәндәге закончылыкка нигезләнеп тә барлыкка килә. Җитештерү күләме үскәндә, аңа тотылган чыгымнар кимергә мөмкин. Предприятие барлык булган ресурсларын кулланылып, никадәр күбрәк продукция җитештерсә, товарның һәрбер берәмлеге уртача алганда шуның кадәр арзанрак төшәчәк. Әйтик, бер станогы һәм 5 эшчесе булган типография бер айга 100 китап бастырып чыгара ди. Икенче айда технологияларны камилләштереп, материалларны экономиялап, эшчәннәрнең хезмәтен файдаланрак булырлык итеп оештырып, типография китап чыгаруны 1500 данага җиткерә. Шул ук хезмәт, эшчеләр саны һәм капиталь ресурслар, станоклар һәм җиһазлар кулланылса да, җитештерү күләме арта. Шуңа бер китапны эшләп чыгаруга тотылган чыгымнар ким һәм аның бәясе дә төшә. Җитештерү чыгымнары товарларны эшләп чыгаруга, җитештерүгә, яисә хезмәт күрсәтүгә тотылган барлык акча җитештерү чыгымнары тәшкил итә. Җитештерү чыгымнарының бәяләүне икътисади күрсәткеч продукцияның үз кыйммәте чагылдыра. Бу күрсәткечкә мәсәлән, чимал һәм материаллар бәясе, электрга һәм җылылыкка түләү хезмәтләргә эш хакы керә. Гомуми һәм даими үзгәреп торучан чыгымнар була. Җитештерүнең гомуми чыгымнарының билгеле бер продукция җитештерү өчен кирәкле барлык ресурсларны сатып алуга тотылган чыгымнар. Акча. Аның даими һәм үзгәреп торучан чыгымнарның суммасы тәшкил итә. Җитештерелә торган товарның күләме үзгәрү белән чыгымнарның бер төрләре арта. Икенчеләре үзгәрешсез кала. Кыска вакытлы чор өчен барлык чыгымнарның ике төргә, даими һәм үзгәреп торучыга бүлүенә хас. Җитештерү күләменең үзгәрүенә карамастан, үзгәрешсез калган чыгымнарны даими дип атыйлар. Шундыйларга әйтик, бина арендалауга һәм идарәчеләр хезмәтенә түләүләрне кертергә мөмкин. Булар предприятиене берни җитештермәгәнгә дә барыбер түләнергә тиеш. Үзгәреп торучан чыгымнар дип эшләп чыгарыла торган продукция күләменә бәйле рәвештә арта, яисә кими торган чыгымнарга әйтәләр. Чималга, электр энергиясына, транспортка, эшчәнләргә җитештерелгән продукция күләменә карап, хезмәт хакы түләүгә тотылган акча шундый чыгымнарга керә. Даими чыгымнардан аермалары буларак, үзгәреп торучан чыгымнарның җитештерүче контрольдә дә тота ала. Шуңа күрә транспортка чыгымнарны киметү өчен никадәр эшче җәлеп итүне, күпме күләмдә нинди чимал сарыф итүне, производствоны кая урнаштырырга кирәклеге һәр чак исәпләп торырга һәм сайлап алырга туры килә.
Файда алуны күздән тотып эшләгән җитештерүче азрак күләмдә чагымнар тотуны таләп итәчәк җитештерү ресурсларын берләштерелгән вариантларны табарга омтыла. Җитәкче җитештерү ресурсларын нәтиҗәле, файдаланырлык һәм чыгымнарны азайтылырлык итеп оештыру усулларын табарга тырмыша. Мондый усулларга мәсәлән түбәндәгеләр керә. Ресурсларны экономиялы һәм сакчыл куллану, техник яңалыклары һәм яңа технологиялар файдалану, эшчеләрнең осталыгын арттыру, хезмәт оештыруны камилләштерү, хәзерге җитештерү өлкәсендә компьютер һәм мәгълүмат технологиялары ярдәменә гаять зур күләмдәге мәгълүматны эшкәртү ихтыяҗы арта бара. Мәгълүмати технологияларның максаты кеше анализласын һәм аның нигезләнеп нинди дә булса гамәл кылу турында карар кабул итсен өчен мәгълүмат җитештерү, хезмәт җитештерүчелеген үстерү, катлаулы җитештерү мәсьәләләрендә төшенү һәм оператив кадрлар кабул итү өчен яңа интеллектуаль технология гаять мөһим инструмент булып тора. Җитештерү темасы буенча теория өлешебез тәмам.